Теманы авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Республиканың күпчелек районнары бертеклеләр уңышын җыюга кереште. 1 300 000 гектардан артык ашлык суктырасы бар. Татарстан буенча уртача уңыш 1 гектардан 35 центнерга якын чыга. Көзге бодай һәм кайбер башка культуралар гадәттәгедән алда өлгергән. Бертеклеләрне һәм кузаклыларны җыеп алып өлгерү мөһим. Игорь Петров комбайнда инде 5-нче елын эшли. Исламов крестьян фермер хуҗалыгы коллективына тиз кушылып китә ул. Катлаулы техниканы тиз үзләштерә, остазларның ярдәмен тоеп эшли. Нормально зимой у нас. Комбайны новые, посмотрели, все на ходу. Кого ничего здесь сломается, уже становимся, помогаем. Молодежь все старается. Хуҗалыкта 10 000 гектарга якын басудан игенне җыеп аласы бар. Бер бригадада 14 экипаж эшли. Без җирне сөрмибез. Менә бу елда без почти 1000 гектар вообще бер-бердән эшләтмичә стерняга гына чәчтек. Ну әле моның белән без инде 20 елга якын заниматься итәбез. Әле разница килеп чыкканы юк. Сезонга инде без 25-30 мең тонна продажный товарный зерно белән керсәк, ул безгә инде бик спокойно яшәргә ни бирә. Зарплатаны түләй алабыз. Балык бистәсе аграрийларына 40 000 гектар бертеклеләрне эшкәртергә кирәк. Логос хуҗалыгында 6 экипаж эшли. Беренче көннәрдә язгы чәчүгә ныклап әзерләнәләр һәм барлык агротехнологик алымнарның үтәлүе юкка булмый. Икмәк уңган. Кайбер басуларда уңыш 1 гектардан 60 центнерга кадәр була. Алексеевск районында да шундый ук хәл. Монда 90 комбайн эшли. Компания дәвамында 47 000 гектар мәйданнан ашлык җыеп алырга кирәк. Районда берничә крестьян фермер хуҗалыгы, 9 зур хуҗалык, агрофирма бүлекчәләре бар. Алексеевск районында урып җыю компаниясе алдынгыларны билгеләмичә узмый. Урып җыюда катнашучылар арасында Дмитрий Титов механизаторлар гаиләсеннән. Бу эштә аның әтисе һәм абыйсы да эшли. Узган елда Дмитрий Титов яшьләр арасында урып җыю компаниясенең абсолют лидеры булган иде. Татарстан дәүләт телерадио компаниясенең хезмәт кешесен данлыйбыз традицион конкурсында җиңүче итеп табылды. Лет 6-7 нам интересно работать, как бы ответственный. Яңа уңышның беренче партияларын ашлык сыйфатын бәяле үзәгенең республика филиалы лабораториясында тикшерделәр. Аны берничә күрсәткеч буенча бәялиләр. Булар республиканың Чүпрәле һәм Буа районнарыннан беренче пробалар. Сүз уңайыннан тикшеренүләрнең бер өлешен мобиль лаборатория ярдәмендә кырда ук үткәрергә мөмкин. Хезмәткәрләр көн сайын эшне максималь тизләтү өчен ашлык сортларын тикшерү өчен кырларга чыга. Нәтиҗәләр узган елдагыдан күпкә яхшырак булыр дип уйларга нигез бар. Бер вакытта игенчеләр киләсе ел уңышын кайгыртып, көзге культураларны чәчүгә әзерли. Көнбатыш чикләүләренә карамыйча, республикада агрегатлар белән тоткарлыклар күзәтелми. Шул исәптән Мөслимдә инде берничә ел авыл хуҗалыгы техникасын җитештерү буенча завод уңышлы эшләп килгәнгә күрә. Татарстанның механизаторлары гына түгел, Россиянең күп төбәкләре шулай ук якын чит илләр аграрийлары да комбайннар һәм тракторлар өчен әзер чәчү комплексларын, запас частьләрен, уннарча төрләрен көтәләр. Чит ил аналогларыннан сыйфат буенча бер нәрсә белән дә калышмый. Безнең 250-дән артык төрле техника җитештерәбез. Ул сеялкаларда, культиваторларда, дискаторларда, прицепта, тракторда. Номенклатурабыз бик зур. Бар нәрсәне дә диярлек заманча җиһазларда эшлиләр. Бүген заводта 250 кеше эшли. Узган ел нәтиҗәләре буенча 12%-ка үсеш белән тәмамлыйлар. Авыл хуҗалыгы агрегатларын әкренләп камилләштерәләр. Специалистларны үзебездә өйрәтәбез, үзебездә укытабыз, үзебездә әзерлибез. Но инде без күбрәк станокларны алабыз. Автоматический станоклар, числовое программное управление белән эшләтергән. Көн сайын диярлек илнең төрле төбәкләренә агрегатлар җибәрелә. Көзге чәчү барышында алар кирәк була. Булай булгач, гамәлдә импортны алыштыру ул инде берничә ел сизелә торган чынбарлык. Әлегә авыл сулышы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде.